Анаң мескен сине тудырганда, яхшы ният белән тудырган. Әмма үкенгәндер үзе соңыннан. Әйтче, кызый, болай киенергә нинди шайтан сине өйрәтте? Тездән узган күлмәк итәгеңә ертык ясау нигә кирәк? Сез, хатыннар, үзегез иптәш дисез, үзегез иптәшлектән качасыз. Кызлыгыгыз күренеп торсын өчен күлмәгегезне тездән ачасыз. Алай булгач инде бер башлагач, ярты юлда туктап калмагыз. Кызык булыр безгә карар өчен күлмәк дигәнен үк салсагыз. Эх, сез иптәшкеләр. Ә соң ничек булыр? Теге сезне ирләр көчли дигән сүзегез? Көлеп әйтмим. Болай киенеп, сез көчлисез безне, үзегез. Ак каеннар матур булыр өчен, яз килүгә яфрак яралар. Ә хатыннар, белмим, ни өчендер, каеннарга каршы баралар. Яз җиттеме, бетте. Теләсәң нишлә. Алар үзләренчә башлыйлар. Кояш көләргә дә өлгерә алмый, баштанаяк чишеп ташлыйлар. Бүгеннән соң кыска күлмәк дигән сүзне Авызыңнан җилләр урласын, җырым сиңа булсын, якты хисләремне сиңа бирәм, якты уйлар булсын юлдашың.